Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Айзилә Батырханова, һәм тапшырыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, матур, уңышлы эш көне телибез. Бу көн тарихта нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бергәләп барлык. Бүген Халыкара йөрәк көне. 1999 елдан Халыкара йөрәк оешмасы тәкъдиме белән үткәрелә торган көн йөрәк яшәү өчен девизы астында уза. Мәгънәсе йөрәк авыруларына каршы туру һәм профилактика чараларын күрү. 1650 елда Лондон шәһәрендә дөньяда беренче тапкыр никахлашу агентлыгы ачыла. Шулай итеп, Генри Рубинсон яңа төр танышуны модага кертә. Шунысы кызык, гаилә корырга теләгән кияү белән кәләшләр үзләре турында мәгълүмат белән бергә бирнәнең зурлыгы турында да әйтеп китәргә тиеш булалар. 1806 елның 29 сентябрендә Надежда Андреевна Турова хатын-кыз күлмәген хәрби мундирга алыштырып сугышка китә. Александр Николаевич Соколов исеме астында 1806 һәм 1812 елларда булган ике сугышта катнаша. Тарихка беренче хатын-кыз офицер буларак кирип кала. Бик күп тамашачылар Тинчурин театры диюгә Мәхмүтовлар гаиләсен күз алдына китерә. Санап карасаң гына да әлеге нәселнең театрда гомуми эш стажы 172 елны тәшкил итә икән. Исламия апа, Хәлил абый театрына уйнаган чорны, алар калдырган кабатланмас рольләрне кемнәр генә сагынып искә алмый икән. Татарстанның атказанган артисты Лилия Мәхмүтованы әнисе Исламия Мәхмүтованың дәвамчысы итеп кабул итәләр. Лилия ханым моны зур җаваплылык итеп кабул итә. Шушы көннәрдә ул үзенең матур гомер бәйрәмен 55 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Бүген ул студиябызда кунакта. Лилия ханым, исәнмесез? Хәерле көн. Исәнмесез. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе бик күп тамашачылар исеменнән сезне чын күңелдән матур гомер бәйрәмегез белән котлый сезгә. Исәнлек, саулык, әлбәттә инде бәхеткә төренгән озын матур гомер теләп кала. Амин. Бик зур рәхмәт котлауларыгыз өчен. Лилия ханым, гадәттә инде артист баласына артист исемен йөртү берничә кат җаваплы. Әлбәттә инде Исламия апа һәм Хәлил абыйны Татарстанда гына түгел, Россиянең бик күп төбәкләрендә беләләр иде, яратып, хөрмәт итәләр иде. Һәм әлбәттә инде менә сезгә әлеге матур гаиләнең баласы, кызы булып инде сәхнәгә чыгу икеләтә зур җаваплылык булгандыр. Һәм әлеге вакытта да сез әлеге җаваплылыкны тоясыздыр. Әлбәттә, чөнки мине һәр вакыт әни белән чагыштыралар, аның уены белән, төс кыяфәтем белән әнигә ошасам да инде сәхнәдә миңа күбесе шул Исламия кызы дип дәшәләр инде. Исемләп тә әйтәләр, ансы сүз дә юк. Барыбер күбесенчә әни белән чагыштыру бара. Әмма ләкин минем үземнең юлым бар. Мин теге әнигә ошарга тырышып уйнамыйм, уйнаган вакытта да, рольләремне иҗат иткән вакытта да, шуңа күрә әнинең үзенең репертуары бар иде, үзенең уйнаган данлыклы спектакльләре, минем үземнең спектакльләрем бар. Һәм әлбәттә әни инде башта мине гомумән театрга җибәрәсе килмәгән иде. Кызым, менә уйлап кара әле. Балаң булмас, гаиләң булмас. Менә без гел юлда йөрибез, менә күз алдыңа китер дә шушы әйберләрне, менә сез бит инде безсез үстегез дия торган иде әни. Менә шушы әйберләрне исеңә төшер дә, нәрсәгә сиңа артист булу? Әйдә башка һөнәрне сайла әле син. Дигәч инде минем мәктәпне бетергән вакытта алгебра белән физикадан төпле 4ләр иде. Әйбәт укыдым мин үзем. Шуңа күрә мин физика факультетына университетка укырга кирдем. Шунда 4 ел укып бетердем дигәндә, әни янына килеп, әни бу минеке түгел. Мин барбер театрга барасым килә, театр училищесына. Күңел белән аңладыгыз инде. Мин аны барбер тоеп инде, әйдәле әни, мин шушында барыйм. Дигәч әни, ярар. Алайса давай мәсәл әзерлә, шигырь әзерлә, проза әзерлә дә. Менә Илдар абый 2нче курсын алып бара икән, менә шуларга барып күрен. Илдар абыйың алса,
шул вакытта ярар. Алмаса менә укып бетерәсең инде университетыңны диде. Һәм мин чыннан да бөтен әйберләрне әзерләп, Илдар абый янына барып, аңа күрендем дә, Илдар абый анда үзе генә карамады мин әлбәттә, анда берничә артистны җыеп шулай Камал театрында. Кеше залда иде, әле дә хәтерлим. Шушында караганнан соң, ярар Лилия, әйдә иртәгә документларыңны алып кил диде. Һәм менә шушы февраль айыннан, икенче курсның икенче яртысыннан мин менә театр училищесында укый башладым. Дилбәргә әйләнергә уегыз бармы дим? Сазым. Миңа минем байлыгым Дилбәрнекеннән бер дә ким түгел бит. Сез нәрсә сөйләйсез, туташ? Сез бит әле кыш көне генә миңа өйләнмәкче булган идегез. Кем әйтте аны? Мин әйтәм. Менә. Сезнең кул белән язган шушы хатлар әйтәләр. Гыйшык хатлары. Ракыя туташ. Сезне бармак очларыгыздан үбә. Мөмкинме? Юк. Белүебезчә, Исламия бит әле ул режиссер да булган, әйеме? Һәм инде ул актер күзлегеннән генә түгел, режиссер күзлегеннән дә барыбер сезгә ничектер үз киңәшләрен бирә торган булгандыр. Әлбәттә инде, әни ул бер генә спектакль куймады, менә мин санап караганым бар, әни 10 спектакль куйган икән. Иң беренчесе аның Яшлык атам йөрәк ярам дигән Данил Салиховның пьесасы бар иде. Һәм Дамир Сиразиев аңа әйткән инде, Исламия апа, син бик өйрәтергә яратасың. Әйдә әле үзең менә режиссер булып, бер спектакль куеп кара әле дигәч, яни ничә балынмаска алынам дигән инде. Һәм менә шушы спектакльгә тотынды инде ул. Игә алып кайтты да шушы пьесаны, әни әйтә, укыйм да ди. Эй Аллам, нишәп кенә тотындым микән? Минеке түгел бит инде бу дип башта уйлаган идем ди. Аннарысын, туктале, мин бит мишәр, нишәп мин моны җиңеп чыга алам? Дип инде әни шушы спектакльне куеп чыкты. Һәм ул чыннан да бик әйбәт барды безнең театрда. Анда шул әти уйнады инде, Җәмилә Асфандиярова, Ләләпа Миннуллина, Марсель Абыйҗабаровлар уйнаган иде. Һәм менә бик беренче әнинең куйган җимеше бик әйбәт барды ул спектакль. Һәм аннан соң инде шул Резидәкәйләрне куйды. Мине алды, анда Резидәкәйне уйнадым мин. Аты барның дәрте бар дигән спектакль, үзе язган спектакльләре күрәсем килгән иде. Мәхәббәт чишмәсе. Син бит минем бер генәмне 2 мәртәбә куйды ул. Башта без анда мин Алинәне уйнап җиргән идем. Аннан соң инде менә хәзерге вакытта Әклимәне егетнең әнисен булып уйныйм, шуңа күрә. Менә андый ярдәм итүләр әлбәттә бик кирәк, чөнки үзеңне бит менә кырыйдан күрә алмыйсың. Яни инде кызым, менә бу җирдә дөрес әйтмәдең. Аны менә булайрак әйтсәң, әйбәтрәк була. Чөнки таләпләр күбрәк булгандыр сезгә, әлбәттә инде. Башка артистларга караганда. Башка артистларга караганда, әле менә син бит минем бер генәмне беренче куелышында куйган вакытта, әни, мәйтәм, мин бу рольне җиңеп чыга алмыйм, уйный алмыйм, мәйтәм, мин моны. Шәхсән минем өчен ул роль язылган булса да, Алинә роле инде, анда инде мин мәйтәм, әни уйнап чыга алмыйм. Әни, ничек уйнап чыга алмыйсың? Син бит артистка. Давай, эзлән, тап менә ролеңне, үзеңнең характерыңны тап дип бик озак эзләнгәннән соң, менә Аллага шөкер, без ул спектакльне җиңеп чыгып, без аны 13 ел уйнап җирдек. Без аның белән кайларда гына булмадык, Татарстанны гына түгел, гомумән бөтен Рәсәйне, ул как раз безнең театрның ремонт вакытына туры килде. Бөтен Себерне әйләнеп кайттык без шушы спектакль белән. Лилия ханым, аннан соң менә рольләр эзләнү дигәннән, әйеме? Сез бит инде ничә кабатланмас рольләр тудырган актриса. Менә бу рольләрне ничек табасыз сез? Һәм гомумән менә иң яраткан ролегез сезнең нинди? Айырып әйтү мөмкин түгелдер, ләкин үпкәләтү кебегрәк булыр инде ул. Шулай да.
Шынында мин кайсыдыр ролемне бик яратам дип әйтә алмыйм, әмма ләкин күбесе мине соңгы арада инде менә шул мәхәббәт чишмәсендәге Зәмзәмия образы белән итәләр, күбесе беләләр. Безнең бәлки тормыштагы Лилиягә тәңгәл килә. Юк, бер дә тәңгәл килмим. Мин гомумән Йолдыз Нәмән буенча да мин кыз, шуңа күрә мин бик сабыр. Менә безнең Ләйсән әнигә ошаган, инде алар икесе дә укчылар. Шуңа күрә ничектер менә күбрәк әнине дә күз алдымда тоттым дисәм дөрес булыр инде. Безнең әни шундый шук, шаян иде инде ул тияк. Миннән сораган вакытта әним әйтәм, безнең күп кырлы, кыр кәҗәсе шикелле, әйдәп баручы, алдан баручы хатын иде инде дип, актриса иде дип әйтәм гел. Шуңа күрә мин гомумән Зәмзәмиягә ошаш түгел. Менә минем сабыр халкым ул күбрәк менә Симит минем бер генәмдәге Алина образына туры килә торгандыр. Минем характерым, менә әйтәм, сәхнәдә мине күбесенчә Исламия дисәләр дә, мин характерым буенча күбрәк Хәлил. Кайттыңмы, апа? Сәлам! Сәлам, кызый! Хәлләр! Дәрсәгә алып кайттыңсың хат. Эй, күптән кайтканым юк, шуңа оптым алып кайттым. Тукта, авыр. Нормально күтәрә мин аны. Соң күп бит бу. Әйдә, бер дә күп түгел, нормально. Эй, жаным. Яңа кыймаларда куеп җибәргәннәре, молодцы. Соң бит инде. Молодцы. Тырышабыз. Бик әйбәт булган. Тырышабыз. Өйдә дә шактый әйберләр алгансыздыр әле, әйеме? Сезгә кайткан саен яңалык, яңа әйберләр алып кына торасыз, Молодцы. Илдар тырыша инде, Илдар. Молодец, Илдар. Уңган булган бәхетеңне сизәсеңме соң инде, Жизниләр ишәп кайтмадысың Ришат белән. Шабашкыды. Әйдә йөрсеннәр. Ришат та эзләшкә өйрәнер. Аннан соң аны укырга керәсе бар, акча җыярга кирәк. Кыз каясың, кыз. Без сезне телесериаллардан да яратып кабул иттек бит. Әйе, уеннан уймак спектаклен әлбәттә бик күп тамашачыларыбыз рәхәтләнеп әле дә булса карый. Менә әлеге телеспектакль дип әйтик инде, кино. Анда сез шул кадәр матур итеп менә апа-сеңел мөнәсәбәтен күрсәтәсез. Чөнки монда сезнең бит инде бер туганыгыз Ләйсән ханым да уйный. Һәм менә тормышта да бәк шулайдыр ул, әйеме сезнең? Беләсезме, ул чыннан да шулай, чөнки без Ләйсән белән Аллага шөкер бик тату яшибез. Һәм калган гомеребезне дә шулай матур гына яшәргә язсын дип уйлыйм инде. Бирсен Ходай, исән-сау булыйк һәммәбез дә бергә шулай тату яшик. Гомумән бу телесериал языла башлаган вакытта, аны Ләйсән бездә апа дип менә 5 кеше театрда эшләдек. Шуннан да без Тинчурин театрында 5 гаиләдән 5 кеше эшләдек инде. Әти, әни, мин, Ренат, минем ирем инде һәм Ләйсән. Әмма ләкин Ләйсән безнең 8 генә ел эшләде дә театрдан китте. Бөтен гомеремне мин ди театрга дип багышлармын дип уйлаган инде. Әмма ләкин менә язмыш үзенчә шулай итеп ясады шул. Ләйсән безнең менә җырларга китте. Әмма ләкин бер яктан бәлкем Аллага шөкер җырларга киткән дип тә уйлыйм, чөнки телевидение аркылы гомумән концертлар белән бөтен җирләрдә җырып, Австралиягә да барып кайттылар, Лондонда да булдылар. Бөтен җирләрне күреп, Төркияләргә әллә ничә мәртәбә барып, теге сабан туйларда дөньяны күреп йөри Ләйсән. Шуңа күрә театрда эшләмим дисә дә, барыбер театрдан ерак түгел, кинофильмнарда төшеп йөри, әнә үзе дә хәзер фильмнар төшерә, үзенең Казан филармониясы белән, андагы артистлар белән инде Ләйсән ул тик тормый, Аллага шөкер җырлар яза. Миңа караганда күбрәк танылган дисәм дә ялгыш түгел, чөнки дөрестә дә шулай. Менә шул фильмга килгәндә инде без анда чыннан да менә бөтенебез бергә бер спектакльдә ничектер безгә анда спектакль куймадылар.
уйный алмадык без. Һәм ләйсән апа әйдә мәңгелеккә калсын әле, менә шулай итеп төшерик әле фильм дигәч инде без аны төннәр буе шулай яза торган идек. Ләйсән миңа Skype буенча шалтырата. Апа, йокламыйсың бүген, давай язабыз. Сәгать менә 11 тулгач, давай Skype-ңа утыр да, шулай итеп сәгать төнге 2-ләргә кадәр без шушы сценарийны яза торган идек. Әни дә булышты әлбәттә инде. Менә Аллага шөкер, чыннан да менә 5-без генә түгел, 6-быз да безнең Шулпан да анда төште бит әле. Журналистка булып. Шулай бер Рузия апагына төшмәй калды инде анда. Даже әнинең бер туган апасы Соня апа да төшеп калды әле менә шушы фильмда. Чөнки без аны югары әлкидә төшергән идек. Искиткеч. Шулкадәр рәхәт, шулкадәр чынлап та җанга рәхәт сезне тыңлап утырышны, гаилә кыйммәтләре турында матур итеп сөйлисез, Лилия ханым. Тапшыруыбыз хәерле көн Татарстан дип аталар. Шуңа күрә инде бу сорауны бирмәй кала алмыйм. Көнегез гадәттә ничек башлана? Нинди ниятләр белән башлыйсыз көнегезне? Бөтен ниятем шул, күкләребез аяз, дөньяларыбыз тыныч булсын иде. Яннарыбызда, туганнарыбыз, гел яннарыбызда булсын иде. Хәвсез, хәтәрсез йөргән җирләрендә исән сау йөрсеннәр иде дип. Менә үзебездә гел юлда йөрибез инде без. Менә әле сентябрь, октябрь айларында безнең менә бик күп итеп Татарстан буйлап анарсын Мәскәүгә дә барабыз әле без менә спектакльләр ясаганнар. Шуңа күрә менә үзебезгә дә хәерле юллар теләп, һәммәбез дә исән сау булыйк, авырмыйк. Әйтәмеш менә дөньяларыбыз тыныч, күкләребез аяз булсын иде, Ходаем. Исән сау булыйк барыбыз да. Бик матур теләкләр, амин шулай булсын. Бик зур рәхмәт, Лилия ханым, бу миятегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Әлбәттә инде